Фәрит абый Хатипов күйі Резида Әхтәмова сүзләре соңғы тапқыр. Мин бик озак сине эзләп тапкан идем. Юлларыңа шашып йөгереп чапкан идем. Инде менә очрашабыз соңгы тапкыр. Кара көздә безне котлап ява яңгыр. Инде менә очрашабыз соңгы тапкыр. Кара көздә безне котлап ява яңгыр. Соңгы тапкыр очрашабыз синең белән. Без генәме мәхәббәттән качып киткән. Йөрәктәге яралардан әрне тама, авыр сагышларда эзләр сызылып кала. Йөрәктәге яралардан әрне тама, авыр сагышларда эзләр сызылып кала. Соңгы тапкыр очрашабыз синең белән. Юлыбызда күзләр җәйгән сары келәм. Мин яраттым сине кичер. Җилләр сиңа соңгы тапкыр сәлам илтер. Мин яраттым сине кичер. Күзләр сиңа соңгы тапкыр сәлам илтер. Җилләр сиңа соңгы тапкыр сәлам илтер. Соңгы тапкыр очрашабыз синең белән.